Исәмісіз эфирді пәнжі шәмбі күн яңылықлары студияда Роза Хабибулина олға даба қой бір темалар турында қысқаша. Хәрби комиссарынан кеңешләр, туғаннарынан һәм дусларынан теләкләр бүген Чаллыдан көзге чакырылышта армияга алынучы егетләрне озаттылар. Бәләдә калдырмаслар. Педагогика университеты студентлары һәм укытучылары сугышчыларга гуманитар ярдәм җибәрделәр. Күзләр яшьләнә, әмма күңелне зур горурлык хисе били. Бүген Чаллыда көзге чакырылышта армиягә алынучы егетләрнең беренче төркемен озаттылар. Иртәнге сагат 5 тулганчы егетләр КАМАЗ мәдәният сарае янына җыелды. Кыска җыелыш Үзәк һәм Автозавод районнары хәрби комиссарыннан киңәшләр, туганнарыннан һәм дусларыннан теләкләр. Казанга җибәрер алдыннан безнең төшерү төркеме армиягә алынучы егетләр белән аралашты. Даниил Газизов быел укуын тәмамлаган. Хәзер ул дипломлы белгеч физкультура укытучысы. Бүген ул Россия кораллы көчләре софын тулыландыручыларның берсе, егет үзе һава десанты гаскәрләренә эләгергә тели. Элитные войска считаются, плюс еще это десантники воздушные. Я как-то раз с парашюта прыгнул, и мне это понравилось. Теперь это, можно сказать, меня манит. Кемнең кайсы гаскәрләргә эләгәчәген Казанда билгелиләр, ә хәзергә егетләр кайда хезмәт итәргә теләүләре белән уртаклаштылар. Либо морфлот, либо Самара, МЧСовские войска. Я хотел бы попасть в ВДВ, прыгать с парашютом, в элитные войска попасть. Хотя бы там мотострелковый по категории и прохожу на более серьезный. Разведку ВДВ не возьмут. Так что хотя бы мотострелковый уже будет лучше. Егетләр шулай ук ни өчен армияга барырга карар итүләрен дә сөйләде. Кайберәүләренең сүзләренчә, аларның туганнары да хезмәт иткән. Шуңа күрә алар да армияга бармыйча кала алмый. Башкалар үзләренең характерларын чыныктырырга һәм тәртипкә өйрәнергә теләүләрен белдерде. Осознал то, что будет тяжело. И мне придется это делать в любом случае. Хочу этого или нет, но это надо. Ну, как минимум, в свои хотелки уж к этой армии. Как минимум дисциплину подтянуть и физическую форму. Хәрби хезмәткә чакырылучылар армия тәртибен КАМАЗ мәдәният сарае янында укытыйды. Равнять! Смирно! Равнение на середину! Товарищ полковник, призывники в количестве 83 человек для отправки вооруженных сил Российской Федерации построены. Чаллыда өстөнлекле юнәлеш булып шефлыкка алынган частьләр тора. Бу Кырымда Кара диңгез флоты, Мәскәүдә дивизия, армияга алынучылар шулай ук Санкт-Петербургка, Киров өлкәсенә дә җибәреләчәк. Үзәк һәм Автозавод районнары хәрби комиссары сүзләренчә, егетләр барлык юнәлешләр буенча да җибәрелә. В осеннем призыве 2025 года убывает почти 90 у нас призывников. Идем на 3 автобусах. Ребята были заранее подготовлены. В основном это те ребята, которые прошли призывную комиссию еще в июле месяце. Выпускники среднеспециальных и высших учебных заведений. КАМАЗ мәдәният сарае янында кеше күп иде, кайберәүләр яшьләрен яшерми, икенчеләре егетләргә киңәшләрен бирә. Сердце материнское бабушкина, конечно, плачет, но я надеюсь, что все у нас будет хорошо. Эмоции очень хорошие, положительные. Пожелали хороших друзей там. Ну и всего самого, чтобы служба прошла очень быстро. Армияга көзге чакырылыш 31 декабрга кадәр дәвам итәчәк. Чаллыда аны 10 көнгә иртәрәк тамамларга планлаштыралар. Россия кораллы көчләре сафларын Чаллыдан 350-дән артык кеше тулыландырачак. Роза Хабибулина, Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бәләдә калдырмаслар Чаллыдан гуманитар ярдәм җибәрделәр. Ул Россиянең яңа төбәкләрендә яшәүчеләргә каралган. Педагогика югары уку йорты студентлары һәм укытучылары нибары берничә көн эчендә барлык кирәкле әйберләр белән тартмаларны җыйган. Күбесенчә бу беренче кирәкле товарлар, шул исәптән ятып торучы авыруларны карау өчен дә кирәк яраклар бар. Йөк составына нәрсәләр керә, моны безнең төшерү төркеме белеп кайтты. Чаллы дәүләт педагогика университетының спор залы вакытлыча гуманитар ярдәм җыю штабына әйләнгәне биредә педагогия вузы укытучылары һәм студентлары җыелган. Алар бергәләп тартмаларны җыялар. Бүген без 745 коробка җибәрәбез аларны гуманитар ярдәме белән халыкларга ярдәм итәбез. Бу юл активистлар һәм волонтерлар шәхси гигиена һәм беренче кирәк ярак товарларны җибәрергә карар кылган. Моңа берничә көн генә вакыт кирәк булган. Бу эштә студентлар да, Чаллы дәүләт педагогика университеты укытучылары да актив катнашкан. Без кыска вакыт эчендә бүтән продуктларны җыеп бетердек һәм бу продуктларны Лисичанск шәһәренә кыска вакытта җибәрәчәкбез. Без
Biz birge, Allah berse bütün birini жеңәбез. Амин. Барлык җыелган гуманитар ярдәмне без коробкаларга тупладык, Лисичанск һәм Рубежи шәһәрләренә җибәрәбез. Волонтер буларак без гел ярдәм итәргә тырышабыз, әлбәттә без бердәмлек өчен. Тагын волонтерлар сүзләренчә гуманитар ярдәм җыю аларны берләштерә. Алар бит бер эш белән шөгыльләнәләр, бердәм процесс белән мавыгалар. Өстәвенә бу патриотик һәм бердәмлек хисе тәрбияли. Мондый акциялар безнең бердәмчелекне күрсәтәләр. Студентларда мәрхәмәтлек хисен тудырып, бу тормышны яңача күрергә булышалар. Педагогик дәүләт университеты студентларына, эшчеләренә, педагогларга зур рәхмәтебезне белдерәбез. Инде бүген үк педвуз студентларының хезмәткәрләренә һәм укытучыларынан гуманитар ярдәм йөге Казанга китереләчәк. Аннан Торату үзәгеннән посылкаларны Рубежны һәм Лисичанска җибәрәчәкләр. Киләсе атнада ук илнең яңа төбәкләрендә яшәүчеләр барысында алыр дип планлаштырыла. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Урамда суык шын көзге һава торышы узган атнада гына Татарстанда ОРВИ һәм гриппның 12 меңгә якын очрагы теркәлгән. Шалаларның күбесе авырмас өчен инде җылы киемнәрен кия, биналарны ешрак җилләтә. Вирустан саклану өчен тагын нинди чаралар күрергә кирәк? Бу хакта алдагы минутларда. Татарстанда ОРВИ һәм грипп белән авыручылар саны узган атнада 11800-дән артып киткән. Шулай да бу күрсәткечләр алдагы атна белән чагыштырганда кимрәк. Шалалар сүзләренчә, авырмас өчен режимны сакларга, ешрак саф һавада йөрергә, витаминнар эчәргә һәм спорт белән шөгыльләнергә кирәк. Ну, наверное, профилактика противовирусных различных лекарств. Вот. Ну и, соответственно, соответствующая одежда. Вот. В принципе, наверное, все. Вот. Так что не болейте, будьте здоровы. Пьем витаминчики. Если болеем, то молочко горячее. А так все нормально. Час-два гуляю. И утром гимнастикой занимаюсь. Нельзя нам болеть, бабушкам особенно. Вот. Погода прекрасная. Вот хожу, благодарю. Красота же. Шалалылар шулай ук халык чараларын да онытмыйм. Алар белдергәнчә, бал, лимонлы чәй һәм җылы сөт файдалы. Иң мөһиме һава шартларына туры килгән киемнәр кию. Я пью чай с лимоном, у меня есть своя замороженная малина, и всегда любовь в душе, теплота. И всем передаю огромную любовь! Во-первых, я пью очень много витаминов, они мне помогают иммунитет на высоком уровне держать. Поэтому для меня у природы нет плохой погоды, каждая погода благодать, и мне не страшны никакие холода. Табиблар шулай грипптан вакцинация ясатырга киңәш итә, прививканы ел сайын ясатырга кирәк, чөнки иммунитет якынча 12 ай саклана. Бу үзеңне авырудан саклауның иң ышанычлы ысулы диялар. Татарстанда гриппка каршы 1 миллионнан артык кеше прививка ясаткан. Грипп һәм ОРВИны профилактикалау өчен дөрес туклану, йокы режимын саклау, кулларны еш юу, биналарны җилләтү һәм дымлы җыештыру мөһим дип белгечләр. Чего не делать? Это, конечно же, тратить деньги на различные иммуномодуляторы, БАДы для иммунитета без назначения врача. Их эффективность для профилактики ОРВИ не доказана. Вывод. Иммунитет укрепляется не таблетками, а здоровым образом жизни, любовью и своевременными прививками. Моннан тыш психологик тынычлык кирәк ди табиблар, чөнки стресс иммунитетны төшерә. Роза Хабибуллина, Лилия Гатина, Тимур Сафронов, Яңалыклар. Оякларга гына түгел, тәнгә дә җылы һәм уңайлы Яршалыда Беларус аяк киемнәре һәм төрек текстиле күргәзмәсе эшен дәвам итә. Уңайлылык модельләрнең төрлелеге һәм бәя белән сыйфатның идеаль нисбәте. Өстәвенә кибеттә яңа көзге коллекция. Ашыгыгыз, күргәзмә Муса Җәлил проспекты 55Б үзәкрәт Сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча эшли. Зур көзге коллекция беркемне дә битараф калдырмаячак. Иң мөһиме ул сыйфат, Беларус сыйфаты. Аякка бик уңайлы. Менә кемнең инде плоскостопие аякларында сөякләре чыгып тора, киңәеп китә, шундый йомшак табан аслары бик әйбәт, уңайлы дип әйтергә. Уңайлы көзгә, язгы аяк киеме сайладык. Күргәзмә ассортиментында хатын-кызлар өчен дә, ир-атлар өчен дә йөзләгән модель, төрле үлчәмгә, классик һәм стандарт булмаган төсләрдә һәм төрле аяклар өчен исәпләнгән. Данная модель имеет небольшой широкий каблук, что позволяет снять нагрузку и предотвратить отекание голеностопного сустава. Вся подошва обуви вулканизирована, благодаря чему ваши ноги всегда будут сухими в любую погоду. Специальная пропитка для кожи позволит оставаться вашей обуви в первозданном виде всегда.
Түрік текстиле турында да онытырға ярамый, мұнан тышбирді термі киім де сатып алырға мүмкін. Белорус ая киімі ярминкасын Мұса Жәлил проспекті 55Б үзек рәт сәуді үзәгі ілекігі балалар дүниясы адресы бойынша табарға мүмкін. Бүгінгі шулар, мен Роза Хабибулина сіздің білін сау болашам, исән сау болығыз. Теперь учителя, медработники и военные получают до 20% выгоды на новый Chery T4 в апельсин по государственной программе. А для тех, кто с 2 малышами, семейный автомобиль с выгодой до 10%. Если Chery, то апельсин на Хасана Туфана 3.